Kendim var İlyas Gumeroviç mene hazır halkka da etem. Ne o mene datan o bayramның iң zor eleşi iң tep eleşi 21 iyunda üte turgan Сабантойда bulsan edi. Çünkü ул bizning халыкның Самарда ülkede yaşaучы татарның iң zor жыйылышы, ул шундый bayram, ул тантана, анда барысы да күрешәләр, очрашалар. Менә шунда без бөтен туган телдә эшләгәннәр, кем анарга нигез салганнар, кем элек эшләгән, кем соңрак эшләгән, менә шуларны котласак иде шунда. Мин менә бу исемлекне укыганда менә берничә кеше исемә төште. Мин шуларны шул котлау исемлегенә кертеп, шулай ничек булса тәбрикләү юллары табырга дип саныйм. Бу менә Ибрахимов Назыев бар иде, егетебез менә кем туган телдә күптән эшли, аны белә Шәрифуллин, Ринат, ул без аны күрәбез, ул егет әле йөри, Изасов, Вәли Әхмәтов, Сәлих абый, Шәфигуллин, Рәфиг абый, Халиуллин, Наилдә күп көч куйды. Барханов Җәүдәт абый бар иде, каяда Черновишинский районга китте, кирәксә таба алабыз без аны. Менә мәктәп директорларын билгеләп үтсәк, монда Радик Рифкатович Газизовны да кертергә кирәк дип саныйм. Аннан соң менә тагын менә ничектер гел бүләкләр эләшкәндә Разия Азимҗановна Аюпова төшеп кала безнең. Ничә еллар буена бөтен бәйрәмнәребездә катнашучыларны алып китеп, ашата иде, ярты бәягә, чирек бәягә, менә ул да кирәге. Һәм безнең белән күп еллар элек эшләгән хәзер инде безнең белән булмаган абыйларыбызны да обязательно искә алырга кирәк. Ул Ягудин Равил абый, Сафин Марат абый, Сабиров Минахмәт дустыбыз һәм Рәфиг абый Абдиев. Менә шуларны да инде аларга инде бүләк бирә алмыйбыз инде, ләкин менә балалары, ыныклары бар, менә аларны да искә алып, үзләренә рәхмәтләр тагын шул Сабантойга җыелган халык алдында әйтсәк иде. Рәхмәт.